Быйыл Татарстанда милләт җыйыны үзенчәлекле форматта узачак. Россия төбәкләреннән 500 кеше көтелсә, чит ил вәкилләре онлайн катнашырга тиеш. Җыйынның төп асылы сакланырмы? Без бүген шулай ук дистанцион режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда таянук тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм милләттәшләребез, дөрестән дә 28 августта милләттәшләребез Казанга җыеначак. Милләт җыенына. Данис, быел кемнәрне көтәбез, нинди үзенчәлекләр булачак әлеге җыенның? Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. 28, 29, 30 август көннәрендә чынлыкта да милләт җыены узачак. Без әлеге чарага Тасырның 100 еллыгына багышланган чарага бөтен дөньядан 500 кеше җыябыз. Ләкин менә шушы коронавирус аркасында пандемияга бәйле рәвештә без чит илләрдә булган милләттәшләрне Zoom режимы аркылы гына катнаштырачакбыз. 500 кеше, 250-се Россия Федерациясының 67 төбәгеннән һәм калган 250-се ул Татарстан Республикасының барлык районнарыннан, әлбәттә һәм Казаннан безнең милләткә гомер буена хезмәт иткән шәхесләребез, татар интеллигенциясе вәкилләре. Менә без быел бик күп чикләүләр дип сөйлибез. Милләт җыенында ничек чагылды бу? Бары тик менә шул Zoom аша чыгуда гына чагылачакмы? Әллә инде җыен дигәндә бит инде без күзгә күз очрашу, аралашу, ниндер проблемаларны хәл итү, шулык мәсьәләләрне күтәрү турында фикер алышабыз. Ә менә монда чагылачакмы бу һәм кискен чагылачакмы быел? Әлбәттә, чөнки безнең менә шушы 3 көнлек программа дигән вакытта төп көне безнең 29 августта biz Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura oturuşunu uzduracakbız. Hem saat 1'de Musa Jalil isimli Tatar Devlet Akademiya Opera һәм Ballet Teatrında Millet җыенын үзен уздырачакбыз. Hem şuшы Musa Jalil isimli Opera Ballet Teatrında biz һәр вакыт аны шыгырдап тутыра идек. Безнең милләттәшләребез бик теләктәшлек белдереп катнашалар иде һәм 1100 кеше җыя идек. Ләкин менә быел шушы пандемия аркасында 500 кешене генә сыйдырышлы була. Ул инде әлбәттә шушы коронавируска бәйле билгеле бер таләпләр аркасында. Аңлашыла, монда регионнар белән дә элемтәгә кереп чыгык әле. Данис, дәвам иттербез әлеге фикерне. Рәмис әфәнде, менә максатын нидә күрәсез сез әлеге җыенның һәм быел бөтен максатларында тормышка ашыру булыр микән? Хәерле кич, хөрмәтле татар дөньясы. Чынлап та менә бу милләт җыен без күптән көттек инде, чөнки без беләдерик Казанга без җыелачагыбызны. Әлбәттә бу нәрсә кирәк. Беренчедән нәрсә өчен Казанга киләбез без сөенеп, шатланып. Икенчедән без үзебезнең кан кардәшләребезне, дөньяга сибелеп яшәүче үзебезнең хезмәттәшләребез, коллегалар татар тормышы өчен янып йөрүчеләр белән очрашабыз һәм тәҗрибә уртаклашу өчен дә кирәк. Бигрәк тә менә быелгы сыйлда бит инде күп кенә чаралар узмый калды менә шушы коронавирус аркасында көтеп торабыз, чөнки дулкынландыра да менә бу Татарстанның 100 еллыгы уңайыннан күп чаралар планлаштырган иде. Чыннан да менә Бөтен дөнья татар конгрессы соңгы елларда Татарстанда, Россиядә гына түгел, бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татарлар тормышын күпләп яктырту максатында күп чаралар башкара. Менә соңгы вакытта гына да ТНВ каналының менә күреп торасыз, берничә регионнарда яңа хәбәрчеләр пунктлары ачылды. Бу әлбәттә менә бу берләштерү өчен менә дигән чара. Без шуңа күрә бик рәхмәтле беренчедән Татарстан хөкүмәтенә, аның президентына менә бу шушы пунктларның санын арттыру буенча эш дәвам итә. Әлбәттә менә бу милләт җыенында biz уйлыйбыз менә бүгенге көндә борчыган мәсьәләләрне сер түгел, яшерен батырын түгел, әлбәттә инде ул иң беренче чиратта тел мәсьәләсе дип уйлыйм мин. Менә бу күптән түгел генә президентның мөрәҗәгате чыкты. Аның бик күп пунктларын без үзебезнең газетабызда Өметтәдә бастырып чыгардык. Мин карап торам, менә бу президентның менә бу мөрәҗәгате bir гаиләне стел артына утырып, бөтен проблемаларны уртага салып сөйләшкән кебек кабул иттем мин. Рәмис әфәнде, тапшыруның икенче өлешендә без әле мәсьәләләр менә бу юнәлешләр турында сөйләшербез. Альфредка да сүз бирәсе килә. Менә яшьләр арасында да без инде сөйләштек, җыеннар күп, проектлар төрле милли чаралар үтеп тора. Менә бу милли җыенның елдагыча узучы безнең төп мәгънәсе нидән гыйбарәт дип саныйсыз? Хәерле кичләр, газиз милләт. Без инде әлбәттә Башкортстаннан гадәттәгечә иң зур делегация киләчәк. Инде әлбәттә ул оешма җитәкчеләре, галимнәр һәм инде әлбәттә бу милләт җыены Тайсырның 100 еллыгы
Тайсарның 100 еллыгын бәйрәм итү кыйссаларында үтәчәк. Һәм инде Тайсарның бу Татарстанның зур бәйрәме, ул безнең өчен дә, Башкортстан татарлары өчен дә ул бик зур бәйрәм, чөнки бик күп Уфа татарлары заманында Тайсарның Татарстанның барлыгына, менә бу автономиянең барлыгына бик күп өлеш керткәннәр арасында бик күпләр, инде җитәкчеләр арасында да, икътисадта да, фәндә дә без инде шатланып, мәркәзебез Казаныбызга шатланып барачакбыз. Утырыш турында да сөйләшә башлаган идек. Данис, 29 көнне була дип, монда президент катнашында да күп кенә чаралар көтелә. Менә ниндирәк мәсьәләләрне хәл итү күздә тотыла? Монда бит инде без җыен дигәндә кабатлап әйтәм, бары тик очрашу гына түгел, ниндидер глобальрәк мәсьәләләргә дә тукталып үтәргә тиештер. Әлбәттә, мин шуны әйтеп узасым килә. Милләт җыенын без беренче тапкыр уздырабыз. Без хәтта әйтеп тә узабыз, 100 елга бер була торган чара дип, чөнки Татарстанның 100 еллыгына уздырылып килә торган чара. Һәм менә без менә моңа кадәр ел сайын 10-гә якын безнең төрле халыкара, халкыбызның төрле катнамларын берләштерә торган форумнарны, чараларны, фәнни-гамәли конференцияларны уздырып килдек. Ләкин шушы пандемия әлбәттә инде үзгәрешләр, төзәтмәләр кертте. Biz baribir tik turmadık. Әлбәттә, татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә, һәм бөтен дөнья татар кеңесе тарафыннан да интернет мөмкинчелекләреннән чыгып төрле онлайн форматта чаралар узды. Ләкин бернинди дә онлайн форматтагы чара милләттәшләребезнең татарның мәркәзе булган Казанга җыелып, бер фикергә килеп, уртак өстәлгә утырып, күзгә күз карашып сөйләшүгә тиң түгел. Шул сәбәпле, әлбәттә, менә шушы авырлыкларга илгә килгән сынауларга карамыйча, без безнең үзебезнең Казанның, Татарстанның иң мәртәбәле урында 5 елга бер уза торган съездлар бөтен татар кеңесенең съездлары уза торган бинада, иң мәртәбәле бинада югары дәрәҗәдә менә шушы милләт җыенын уздырырга планлаштырабыз. Әлбәттә, милләт җыенына кадәр безнең бөтен татар кеңесенең милли шура утырышы узачак. Biz көн тәртибендә булган мәсьәләләрне дә карашакбыз. Милләт җыены инде безнең Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов, Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиев һәм дәүләт эшлеклеләре һәм гомумән безнең татар интеллигенция вәкилләре. Санап китсәк, менә көн тәртибендә нинди мәсьәләләр күтәреләчәк? Төп мәсьәләләргә тукталып китик. Төп мәсьәләләргә килгән вакытта сез бик дөрес әйтәсез, әлбәттә, ул глобаль мәсьәләләр. Без халкыбызның үткәнен, бүгенгесен, казанышларын һәм киләчәккә булган планнарыбызны турында әйтәчәкбез. Һәм безнең менә шушы көн мәсьәләсендә каралган мәсьәләләр, әлбәттә, алар менә шушы тәсирнең уңаеннан Татарстанга никадәр милләттәшләребезнең бик теләктәшлек белдереп чаралар уздырган вакытта да, һәм гомумән җыелган вакытта да үзләренең шушы фикерләрен, тәкъдимнәрен кертүне куеп, айрым бер чыгышлар белән тәкъдим итәчәкбез. Регионнарны нәрсә борчый икән бүген? Рәмис әфәнде, менә ниндирәк мәсьәләләр күтәреләчәк, һәм сез шулай ук бит инде монда килеп кунак булу өчен генә килмисез. Ниндидер үзегезнең тәкъдимнәрегез булачактыр, ниндидер хәл ителәсе мәсьәләләр бардыр, һәм мәсәлән, үзебездә күренмәгән, читтән күренеп торган ниндирәк юнәлешләргә игътибар итәргә киңәш итәр идегез? Шунлап та борчыган мәсьәлә, мен башында әйтеп киткән идем, ул тел мәсьәләсе. Тел мәсьәләсе шуны елдан-ел кискенәя бара. Әгәр дә ул татар телен саклау мәсьәләсе Татарстанга авырлык бер төшсә, читтә менә безгә башка төбәкләрдә яшәүчеләргә ул авырлык уны белән төшә. Әлбәттә, менә шушы глобализация шартларында телне, мәдәниятне саклау авыр, мәдәниятне әле җиңелрәк, әмма телне саклау авыр. Аннан без халык арасында зур эш алып барабыз, ата-аналар бүгенге көндә балаларын татарча укытырга теләмиләр. Хәтта безнең губернаторыбыз шартлар тудыра, татар, чуаш һәм мукшы телләре төп халыкларның телләре мәктәпләрдә укытырылырга тиеш ди. Менә уйлап кына карагыз, безнең Иске Кулат районы бар. 98% татарлар яши. Ата-аналар җыелышында тавыш биргәннәр татар телен атнасына ярышар сәгать кенә калдырырга. Шуңа күрә атнага 1 сәгать эчендә 1000 еллык тарихы булган татар әдәбиятын телен өйрәтеп булмый әлбәттә. Укытучылар моны аңлыйлар, әмма ләкин ата-аналар аңламый. Менә шул мәсьәләләрне күтәреп чыгабыз біз һәр вакытта да. Менә узган атнада гына өлкә укытучыларның, татар тел укытучыларның форумы булды. Укытучылар борчылып сөйлиләр. Татар авылында ярты сәгать татар тел укыталар. Шуңа күрә менә бу иң борчыган мәсьәлә. Мәдәният мәсьәләсендә проблема юк бездә, Аллага шөкер. Башка төбәкләрдә дә җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар, традицияларын кайтару буенча мәдәният
быел бар. Быел Рамис әфәнде мәдәният өлкәсендә дә проблемалар шактый туды. Алай дип әйтеп булмыйдыр кискен генә. Belki sizde vardır. Bizde min ulyanda etmesiydi. Medeniyet meselesinde bizde zor problemler var deyip medeniyetini saklav boyunca, tradisiyalarını saklav boyunca belki bizim Ulyans ülkesindeki Tatar medeniyet üzeri bolu, anın metodik iş alıp var o ülke avullarındaki medeniyet yurtlar ve buna zor tesir ededir. Çünkü bizde 67 Tatar avulu var. Biz bu yıl uzduracakmız dekabr ayında birinci tapkır medeniyet hizmetkarlarının ülke forumun gubernator muakşa bölüp birdi. Biz dekabr ayında uzduracakmız. Üzerinde Tatar medeniyet üzeri basında tire kurşı tübeklerden de şu tarmakta işlevçilerini çakırıp alabilirse. Mine son vakitte Tatar medeniyet üzeri yuğala başlayan tradisiyaların, gırıflarımızın koytarı boyunca köp iş alıp bara. Mine Sümbüle Beyremiyen vardılar. Her anı biz indi metodik kullanmalar çıkarıp oğullarga taratabı, şunun senaryoları boyunca. Ama lakin mine nişikkine anlatsak da biz ota analarını anlamayız. Etisi de Tatar, enisi de Tatar. Ama lakin bağlar Rusya söylerse olaygına da tügül, üzerine alar Papa mama deyip yürüyorlar bit. Mana şunun mening eng ko'ngli bir çıganışı o. Gailede niçin endi men özüme papa mama deyip ayttirge bola. Misal için bizning balalar Ruslar yanında bulsalar da her vakitte da etiydi başlap giteler de anlarına Rusyaga köçeler. Şuna göre mene bu nerseni halkın başına sindiresiydi. Ota-analarga, yaş ota-analarga, hem min müracaat etem ebi babaylarga, belkim etiyaniler bugün dünya kup ilgilenmilerdir. İretsinler idi. Jeykinlerinde şehir bağların avullarga qaytarsınlar idi. Бигрәк тә шәһәрдә Рамис әфәнде бу проблема бигрәк тә актуаль. Рекламдан соң дәвам итәрбез. Тагын милли җыен кысаларында нинди мәсьәләләр күтәреләчәк? Шул хакта рекламдан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны нуктасы тапшыруы. Без бүген август ахырында булачак милли җыен турында фикер алышабыз. Альфред, менә рекламага киткәнче сөйләшә башладык инде без. Яшьләр арасында да проектлар бар дип. Сезнең менә аерым, мәсәлән, Башкортстандагы хәзер милли хәрәкәтләр, милли үзенчәлекләрне исәпкә алганда менә әлеге җыен кысаларында да инде без мәсьәләләр күтәрелә дидек. Гомумән, нинди мөхиттә яши бүген татарлар? Бөтен аларның сүзе җитәме җитәкчелеккә? Шуннан да татарлар Башкортстанда миллионнан артык саннары буенча, һәм инде әлбәттә Башкортстандагы яшәүче татарларның башка өлкәләрдәге яшәүче татарларга караганда бәлки яхшырактыр, чөнки сан буенча да әле авыл җирлегендә дә байтак кына татарлар яши, һәм инде анда никадәр булса да татар мәктәпләре саклана. Һәм инде әлбәттә тел мәсьәләсе ул бездә дә яхшылардан түгел. Һәм менә мәдәният, сәнгать өлкәсендә дә әйтәм. Без инде әлеге көндә бер яктан куанабыз. Уфада да пандемиягә хәтле дип әйтим инде. Көндә татар концертлары үтәдер, Татарстан артистлары Башкортстанга, Уфага килә, Башкортстан буйлап Башкортстан артистлары башка өлкәләрдә йөри. Ләкин менә әйтик театр сәнгатендә Уфада һәм Туймазыда татар дәүләт театрлары бар. Һәм инде бүгенге көндә әлбәттә алар инде татар телендә, ләкин тамашачы, анда ул театрларга килүче тамашачылар инде яртысы наушник белән тыңлыйлар ул спектакльләрне. Һәм инде әгәр әйтсәк, менә балалар өчен әзерләнгән тамашалар өчен, менә Яңа ел тамашалары, һәм инде балалар спектакльләре алар күбесе рус телендә үтә. Әлбәттә ул кызганыч, без әле күп нәрсәне бәлки күрмибез дә, ләкин инде без өметсезлек белән яшәмибез. Барыбер дә әле Башкортстанда нинди генә өлкәне алсак та, ул булсын сәнәгать, булсын мәдәният, булсын фән, булсын инде эшкуарлык, Башкортстанда татарлар беренче сафларда иң бай дип әйтеп яшәүче халыклар арасында татарлар иң яхшы хәлдә яши. Һәм инде халкыбыз тырыша, әлбәттә мәгърифәт, иганәчелек инде шул. Сезнең фикерләр, менә бу теләк тәкъдимнәр җитәкчелеккә барып ирешәме? Сүзегез үтемлеме бу очракта? Һәм тыңлыйлармы, колак салалармы? Инде нәрсә дип әйтим, әлбәттә үтәдер, чөнки менә бераз соңгы ел, 2 елда гына Башкортстан белән Татарстанның мөнәсәбәтләре бик яхшырды, чөнки барыбыз да беләбез, былтыр Башкортстанда Татарстан көннәре үтте, быел инде Башкортстан көннәре үтәргә тиеш иде Татарстанда, бәлки ул көзге айларда үтәр дип ниятлибез. Һәм инде
Büyük Tokayev'ga heykel de koyuldu. Buna indi avgust başında Мәҗит Гафуриның 140 yıllığı ötті. Hazır indi buna sентябрьдә Алла берсе Башкортстанда да күп кенә шәһәрләрдә һәм инде авылларда татар диктанты узачак. Без инде шул жиында бит инде без әйткәнебезчә төрле юнәлешләр буенча хәл ителәсе мәсьәләләр бар. Данис, шул ук сәясәт, икътисад буенча ниндидер карарлар кабул ителәчәкме? Чөнки без милләт дигәндә барыбер ничек кенә булмасын, башка юнәлешләр буенча да инде мөнәсәбәттә сизәбез. Бары тик мәсәлән шул ук финанслау булмаса, күп кенә проектларын тормышка ашырып булмый. Шул ук мәсәлән сәяси яктан инде бер яктан басым булмаса, яисә икенче яктан ирек булмаса, күп кенә проблемаларны хәл итеп булмаячак. Менә бу жиын кысаларында инде җитәкчелек тарафыннан да шундый зур ярдәм булуны исәпкә алганда әлеге юнәлешләрне хәл итеп була дип саныйсыңмы? Әлбәттә, чөнки менә хәтта катнашучыларның исемлеген төзегән вакытта да без бит бер юнәлештә генә милләткә хезмәт иткән вәкилләрне чакырмыйбыз. Без төбәкләрдән дә, Татарстаннан да шушы төрле юнәлештә милләткә хезмәт иткән катнашучыларны туплыйбыз, җыябыз. Мин көн тәртибендә булган барлык мәсьәләләрне дә әлбәттә менә шушы тапшыру кысаларында гына әйтеп бетереп булмый. Ләкин шул ук менә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның татар халкына булган мәкаләсе, ул шул хәтле халкыбызның күңеленә кирип калды, ул үтеп кирде ул диргә була. Һәм әлбәттә менә без тәкъдим ителәчәк шушы милләт җыенында татар халкының этник үзенчәлеге дәүләт программасы да, аның төрле юнәлешләрдә булдырылып, аерым бер финанслар белән беркетелеп, менә шу дәүләт программасын тәкъдим итүдә ул бик зур нәрсә дип уйлыйм мин. Чөнки без менә гомумән шу дәүләт программасы турында әйткән вакытта 2012 елда барыбызның да хәтерендә безнең Бөтенья татар конгрессының съездында татар халкының этник үзенчәлеге концепциясы тәкъдим ителде. Шушы концепция нигезендә Татарстан Бөтенья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасының хөкүмәте тарафыннан дәүләт программасы каралды. Менә ул үзен бик уңышлы гына тәкъдим ителеп төрле юнәлешләрдәге билгеләгән чараларны уздырып, менә без бүгенге көндә инде менә аны яңа яссылыкта, яңа яктан бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрне кертеп, безнең татар оешмаларының безгә булган фикер тәкъдимнәрен шунда кертеп, аны тәкъдим итәчәкбез. Мин сезгә шуны әйтәм, татар дөньясы ул бик зур. Ул Татарстан гына түгел, Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребезнең дә шул ук Рамис Фарукович Альфред Дәүләтшин әйткән менә шушы мәсьәләләрне, тел, мәдәният, сез әйткән икътисад мәсьәләләре, без менә һәр елны алып бара торган хәрәкәтне барлыкка алып, хәрәкәтне җәелдереп алып килә торган шушы форумнар нәтиҗәләрендә дип уйлыйм мин ул. Чөнки бүгенге көндә милләт җыенын уздырган халык юк әле, шуны белегез. Ләкин моңа кадәр ул беренче генә булса да, моңа кадәр бит инде адымнар булды һәм төрле чаралар да үткәрелде. Һәм син әйткән шул президентның мәкаләсендә инде без тапшыру кысаларында аны үзенчәлекле татар милли концепциясе итеп сайларга ярыймы юкмы дигән сорауга җавап эзләгән идек. Рәмис әфәнде, менә әгәр дә біз инде сезнең төбәкне генә алмасак, башка регионнарында алсак, аңлашыла. Сезнең төбәкне бәлки күпмедер дәрәҗәдә мисал итеп куярга буладыр, ләкин бөтен регионнарда да хәлләр алай да гөл түгел инде, аңлашыла милли мәсьәләләр буенча. Ләкин менә читтә Казанны һәм Татарстанны алмыйбыз. Милли үсешне билгеләүдә сезнеңчә нинди факторлар төп рольләрне уйный? Беренчедән, мин әйтер идем, менә сез монда финанс мәсьәләләр, Татарстан ярдәме турында әйттегез. Чынлап та без Татарстанның ярдәмен хөкүмәтнең һәр даим тиеп яшибез. Менә моннан берничә еллык Дәүләт Думасы депутаты Илдар бу федераль автономия рәисе аның тәкъдиме белән президентка хат язылган иде һәм ул грантлар бирә башлады. Татарстан хөкүмәте безгә баштагы елларда 5 миллион иде, хәзерге вакытта 10 миллионга күтәрделәр. Без шул грантлар нигезендә китаплар чыгарабыз, төрле чаралар уздырабыз һәм һәр вакыт ярдәм тиябыз. Татарстан мәгариф министрлыгы ел сайын түләүсез безгә дәреслекләр биреп тора. Һәр вакытта да без алып торабыз. Бөтенья татар конгрессына әдәби китаплар, матур әдәбият алабыз һәм аны китапханәләргә, авылларга бөтенсенә дә таратабыз. Чынлап та Татарстан зур чыгымнар тота, ул читтәге татарлар өчен біз моны тоябыз, сизәбез. Кайякта кызганып та карыйбыз. Савым сыеры кебек Татарстан һәр вакытта да һәр регионга да бүлеп бирергә тырыша әлбәттә. Менә бу мөрәҗәгатькә килгәндә дә, менә бу мөрәҗәгать Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов үз-үзенә сорау куя. Без алга таба
yolubuzны нидә күрербез ди. Һәм 11 пункттан торган җавап бирә ул. Менә без киләчәгебез ничек күз аңлаттырабыз. Мин уйлыйм, менә ул һәрбер татар автомобиль җитәкчесенең, менә ул минем алдымда ята, һәрберсенең стәлендә булырга тиештер дип уйлыйм мин. Чынлап та Татарстан президенты үзенең мөрәҗәгатендә булай ди, читтә Татарстаннан читтә яшәүче татарлар эчендә Татарстан җаваплы дип әйтә ул. Бу безгә әлбәттә читтә яшәүче татарларга зур бурычлар йөкле. Без моны аңлыйбыз. Бу гади генә әйтелгән сүз түгел. Беренчедән сөендерсә, Татарстан безне ташламый икән дип киләчәктә дә уйлыйбыз без. Беләсез бит инде Конституциянең Татарстанның 14-нче статьясында Татарстан хөкүмәте читтәге яшәүче гомер итүче татарларга ярдәм итүне гарантияле дип алган маддә өстәделәр. Соңгы Конституциядә әлбәттә шуның нигезендә безгә бик күп ярдәм алабыз без. Аллага шөкер, сөенәбез ул яктан. Чыгышымның азагында шуны әйтер идем, Татарстан ТАССРның 100 еллыгы була. Безнең Татарстан оешуына, ТАССР оешуына Ульяновск өлкәсе бик күп, Ульяновск Сембер төбәге бик күп танылган шәхесләрне биргән. Татарстанның беренче хөкүмәт рәисе безнең Иске Кулатка районында туып үскән Борхан Мансуров. Аннан соң Ринат Харислар, Гөлҗиһан Алауддинова Дәүләт Советында эшләделәр. Шуңа күрә без менә бу җыенга бик горурланып, сөенеп киләбез. Татарстанны оештыруга, аның үсешенә, экономик, икътисади үсешенә зур өлеш керткән төбәкләрнең берсе дип уйлыйм мин. Чөнки шундый танылган шәхесләр биргән. Конституцияны да телгә алдыгыз. Альфредтан сорап китик, ярдәм сизеләме Татарстан тарафыннан? Һәм нәрсәләрдә күрәсез аны? Әлбәттә ярдәм сизелә. Инде күп оешмалар менә шуннан да Рамис әфәнде әйтеп китте. Күп кенә милли иҗтимагый оешмалар инде грантларда ала башладылар соңгы елларда. Һәм инде мәсәлән Кушнаренко-ның халык театрының байтак кына матди ярдәмнәр күрде. Һәм инде башка төбәкләрдә дә, һәм инде әлбәттә менә былтыр Бишбүләк районында Фатих Каримның туган авылында Татарстан акчасына яңадан музей төзелде дисәк тә була инде. Әлбәттә аның экспозиция ул инде бик зур чыгымнар. Без инде әлбәттә Татарстан хөкүмәтенә һәм аның җитәкчеләренә рәхмәтләребезне белдерәбез. Чит илдә яшәүче милләттәшләребез фикерен белеп үтик, аннары дәвам иттерербез. Безгә бик зур ярдәм ителә, Казаннан да килә, бөтен дөнья татар конгрессы безгә ярдәм итә. Сәнгать әһелләрен безгә җибәрәләр. Алар инде безнең киңеләребезне күреп, татар җырларын җырлар, безнең киңелебезне цәцәгә аттырып җибәрәләр. Нәк дисәгез, алар бит киләләр инде шул Казаннан, аларның белемнәре дә Казан тараф дип үтән, алар безгә инде алар бөтенесе сөйләр, алар безгә кызык кала. Бездә менә әле милләт җыенына җыенып ятабыз. Безнең өчен ул әлбәттә зур вакыйга. Димәк, очрашырга, күрешергә, онлайн аша булса да, интернет аша булса да, сәбәпләре бар. Килә алмасалар да менә шундыйрак фикерләр җиткерделәр. Һәм әйләнеп кайтыйк, җыенга кыскача гына әйткәндә Альфред, менә ниндирәк нәтиҗәләр көтәсез? Безнең вакыт әле ни күп калмады. Милли җыеннан менә сезнең республика өчен. Мин инде аны шикләр куеп инде безнең республика дип без чыннан да Россиядә татар койда гына яшәсә дә, ул анда килемшәк тә диаспора түгел, татар койда гына яшәсән дә, аерым бер гаилә булып булса да, ул үзенең тормышын оештыра белә. Шуңа күрә инде бергәләп һәрбер менә хәтта менә бәләкәй генә бер еврей автономия өлкәсендә анда 15 мең 30 мең татар яшәгән өлкәдә дә алар да оешып, бергәләшеп яши беләләр. Димәк, без татарлар гел шулай җыелышып, бергә инде әлбәттә көчле Татарстаныбыз булса, инде безнең өчен бигрәк тә җыелып, очрашып, фикерләшеп яшәргә насыйп булса дим. Һәм быелгы шартларда, Данис, һәм шундый масштаблы проектны күз алдында тотканда милли җыенны үткәрүдә синеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Безнең милләтебезнең бердәмлеге, аның бергә булуы һәм Татарстанга шушы тарту көче бик нык. Менә әлеге милләт җыенына без исемлекләрне топлаган вакытта да безгә шалтыратулар, теләктәшлек белдерүләр, biz kvotalarını arttırurlar, hem gümümen mene şuşu kilu tilegi, ol mene әлеге millet жиынының ne kadar kirekligi hem aktualligi turunda сөйли. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Ышанып калабыз, менә бүген тапшыру кысаларында күтәрелгән мәсьәләләрдә һәм әлбәттә инде милли мәсьәләләрдә әлеге җыен нәтиҗәләре буенча тормышка ашырылыр дип. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Рәхмәт зур.
Дөнья буйлап сибелгән татарлар бер урында җыела алмасалар да, һәркем элемтәдә булачак. Милли мәсьәләләр игътибарсыз калмасын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.